Саламсыз мөхтәрәм милләттәшләр, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. НТР каналында сәләтеңне күрсәт тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Эфирда Илья Шәйхмәтов, барыгызга да күтәренке кәеф теләп, башлыйбыз. Карлыгаш Киреева, 25 яшь, Башкортстанның Янсүрә районы Сирагыл авылында туып үсә. Сибай шәһәренең педагогия көллияте һәм Уфаның Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетын тәмамлый. Хәзер Түбән Каманың 90-нчы балалар бакчасы филиалында тәрбияче булып эшли. Сәләтеңне күрсәт тапшыруында кул эшләрен һәм шигырь сөйләп күрсәтә. Бүген бездә тапшырубызда кунакта Карлыгаш Киреева. Карлыгаш, привет. Һаумыһыз. Исәнмесез? Бик үзенчәлекле, бик матур исемегез. Сезнең кем кушты сезгә? Еш кына сорыйлар сездән шуны. Рәхмәт. Миңа был исемде атайым кушты. Атайым авылда яшәгән сакта, уларда инде клубка Карлыгас исемле бәйүсе, йырсы кыз килгәндә, адак атайым әйткән. Минең кызым туга, мин дә ага Карлыгас дип исем кушам. Минең дә кызымды бөтәһелә белгәндәр, ул да бәйүсе, йырсы булган дигән. Һәм авылда яшәгәс, бездә инде Кәртә районында Карлыгастар һәр вакыт Карлыгастар яшәй, улар үзләренең балаларын карай. Атайым шул Карлыгастарга карап, Карлыгастар калай эшсән әле. Менә кызым туга, барыбер Карлыгас дип башкаса исем кушмайм, Карлыгас кына дип исем кушам дип, атайым миңа Карлыгас дип исем кушкан. Тәки шулай булды, әйме? Әйе. Әнигез каршы килмәде буга, әйме? Юк. Ярар. Менә еш сорыйлармысың, ни өчен шундый исем, бик үзенчәлекле исем дип? Я мәсәлән Башкортстанда популяр исеме бу. Мәсәлән Татарстанда мин ишеткән юк мондый исемне. Башкортстанда популяр түгел. Һәр вакыт, хатта мин Сибай калаһында укыганда һорай торгайлар. Бу исем кем кушты һиңа? Калай матур исем. Димәк сорыйлар, әйме? Әйе. Һәм уны исләп калырга аларга кыен була торгайны. Кемдер күгәрсен дип әйтә торгайны. Кемдер анда. Үпкәләмисезме? Юк, мин өйрәнеп беткәнмен. Ярар. Менә Сибай шәһәрендә укыдым дисез. Тулырак гомумән үзегез турында сөйләп китегез әле. Мин Башкортстанда Янсүрә районы Сергол авылында 6 гаиләле инде икенче бала булып дөньяга килгәнмен, ләкин мин беренче кызмын. Гаиләлә 6 балабыз, бөтәбез дә татубыз. Аллага шөкер генә дип әйтәһе кала. Авылда безнең мәктәп бик иртә ябылды. 9 класста укып беткәч, мин Сибай калаһына укырга. Анда мин укып бетеп, Сибайда укып беткәч, мин Өфе калаһына Мифтахетдин Акмулла исемендәге педагогия университетына укырга индем. Димәк, сез белемегез буенча укытучы. Әйе. Нәрсә укытучысы? Нинди фән? Тәүге белемем ул минең башлангыч сыйныф укучылары. Балалар укытасыз. Әйе. Икенче белемем инде минең башкорт теле һәм әдәбият укытучысы. Менә хәзер аңлашыла, ничек сез саф татар телендә язым, саф башкорт телендә сөйлисез, матур итеп. Афәрин. Гомумән сезнең гаиләгездә башкорт телен саклап калу, башкортча аралашу беренче урында тора. Минең әсәемнең әсәһе урыс булган, әсәемнең атаһы татар булган. Әсәем татар, кетен татар булып санала. Ул безнең авылга килен булып төшкәс, башкортча тиз генә өйрәнгән һәм балалары без тугас бит инде, ата ягыннан килә бит инде. Без моны башкорт дип саналабыз. Һәм бәләкәй сакта өйгә эшләгәндә бигрәк тә кыен була торгайны. Чөнки әсәем бер төрле әйтә торгайны, атаем икенче төрле әйтә торгайны. Менә мәсәлән әсәем атлар дип әйтә торгайны, атаем аттар дип әйтә торгайны. Һәр вакыт кыен була торгайны. Адак укырга ингәс, барыһын да төшенеп, белеп
Аллага шөкер, адагына сыктым дип әйтәрмен. Шуннан да бик матур сөйлисез. Тапшырубыз сәләтеңне күрсәт дип атала. Бүген Карлыгач тамашачыларыбызга нәрсә тәкъдим итәсез? Мына беренче дип әйтә алмайм, бер кул эшем ул ошо кайын агасы. Монда инде бисердан һәм гипстан дип әйтергә ошондой кайын эшләнем. Мин мондай эшләрде кышкы вакытта эшләйм. Чөнки ягы һәм эш күп, кышкы һәм вакыт җитә дип әйтергә була. Кышка сыкка килмәй, анда һавык һәм ошондой үдемне ошондой кул эшләр менән алдаштырам дип әйтергә мөмкин. Адак мына был башкортлардан бер Милли киеме дисәң булаймы? Әйе, шулай әйтә. Хәтта була инде. Был хакал дип атала. Ничек? Хакал. Сакал. Әйе. Мына кияүгә сыкканда ла үдемдең инде той күлмәгенә бер орнамент индерер өчен мин шундай хакал эшләнем. Бу үзегезнең туйгызда кигән Әйе. шул сакал. Әйе. Сакал дисәм дөресме? Хакал диңге. Хакал. Әйе. Хакал түгел, Башкорт хакал. теле дәресләре. Ярар, бик Адаттан матур. мына мондайлары ла бар. Бу да муенга шулай киеп. Әйе, әйе. Әлеге вакытта бигрәк тә популяр. Кызлар арасында. Әйе, әйе. Җәй көне бигрәк тә. Әйе. Мына был инде тәңкәләр. Әйе. Ярар. Мына мондай ястык тыштары ла, утыргызга ла халык утырырга була. Мәсәлән, әйме? Әйе, бик матур. Мына инде тамбур сигеү дип атала. Бу мендәр тышларының бизәүе инде бу, әйме? Дөрес бит? Мендәр тыштары гына түгел, был сигеү менән мендәр тышын, ястык тышын, алъяп кыстарды, кормаларды элек бидәгәндә. Сезнең өйегездә шулаймысың, бизәлгәнмисең үзегезнең мендәрләрегез? Әлбиттә, мына бит өйдән алып килдем. Афәрин, бик матур. Монда Түбән Камага иптәшем менән күсеп килгәс, башкортларда Урал йортына, мәдәният йортына йөри башланым. Мәдәният җәмгыятенә. Әйе, җәмгыятенә. Унда безнең алып баручы дип әйтсәк тә була инде Хасанов Гали Ахташ. Ул мине табып алып дигәндәй үзенең җәмгыятенә сакырды һәм мин бик куанып бардым. Анда минең кебек Башкортстандан килгән ябай гына кешеләр йыелышабыз однаһына бер тапкыр. Рәхәтләнеп, авыз тутырып башкортча сөйләшәбез, әйме? Әйе, рәхәтләнеп сөйләшәбез. Самавырда яккан сәй исәбез бал менән, мәтрүшкәләр менән. Төрле конкурсларда, бәйгеләрдә катнашабыз. Мына кисә генә инде Күнне спортивный школага барып, анда мастер-класс күрһәттек ат йөрү буенча. Мин әйе, үдем атты. Әйе, үдем ат менеп, Гали Ахташ әйтте, мин беренче кыз дине Татарстанда башкорт кызы шулай итеп ат менгән. Күмәкләшеп, шу фотосессия уздырып, кайтып, кискеһен инде милли аштар конкурсы булды. Без анда күмәкләшеп катнаштык һәм беренче урын яуладык. Афәрин. Димәк, сезгә ошый башкортлар җәмгыятенә йөрү? Алла бирһә, менә 12 июнь Һабантойга йыйнабыз. Алла бирсә, ярар. Әйе, бездә караган камера аша, теге яктан телевизор аша караган Түбән Камала әлеге безне белмәй яшәп яткан башкортларыбызны үзебезгә сакырабыз. Килегез, әйдәгез танышайык, бергә Безгә бердәм булыйга, әйе. дөрес. Әйе. Рәхмәт. Гали Ахтаричка кайнар сәлам җибәрәбез Әйе, экран Гали аша. Ахтаричка кайнар сәлам, үдемнең иптәшемә сәлам. Тагын кемнәргә җибәрәбез бер уңайдан? Иң күп сәламнарымда беренче шул рәхмәт һүзләрен дип әйтәм инде үдемнең ата-әсәемә. Дур-дур рәхмәт үдемнең бәйемемә. Кем була ул? Бәйем ул минең иптәшемнең әсәһе була. Аха, аңладым. Һәм әлбиттә мине белгән, минең менән бергә эшләгән дусларыма. Хәтта мине яратмаган дусларыма ла сәлам әйтергә. Әйе, барысына да сәлам. Әйе, сәлам. Чөнки һез миңа максат, менә минең үдемнең максатыма артабан барырга ул ярдәм итте дип әйтергә була.
Һәм шулай ук менә һез караһагыз миндә милли башкорт киеме. Менә ошо сулпыларымды мин үҙем эшләнем. Бигрәк тә матур. Мин йөргән вакытта иштә сыңлайлар алар. Элек шулай итеп башкорт кызы килгән вакытта инде егетләр рух дип куялар иде. Юк, шайтандар каскан дип әйтәләр. И һәм егетләр дә рух дип куяннар. Башкорт кызы килә дигән. Башкорт кызы килә. Әле иҗат белән дә шөгыльләнәсез бит. Мин әйттем бит бәләкәй сактан бейүсе, йырсы, язусы, хатта сәсән булырга теләгән идем. Һәм менә башкорт филология фәннәре факультетында укыганда миңа ул һөю килде һәм мин үҙемнең халәтемде үстерә башланым. Шигырьләр яза башланым, мине кунакка сакырһалар инде мин куана шигырьләр язып барам. Менә бүген дә һеҙгә шигырь язып алып килдем. Рәхим итегез, әйдәк. Инстаграмда ултырдым. Тапшырыуга тап булдым. Халәтемде күрһәтергә Ильяска югырып килдем. Башкорт кызы булһам да кылмаҫтар дип уйланым. Түбән каманы яратып, мин монда дөнья ҡорҙом. Гармунсы ла бар ярышта, ҡурайсыһы ла килгән. Хатта аталы ҡыҙлы ярыштан тороп ҡалмаған. Шаяхметов Ильяска ҙур рәхмәтемде белдерәм. Минең һымаҡ ябайҙарға ынтыйыр ваҡыт бүлгән. Оҙон һүҙҙең ҡыҫҡаһы, мин шиғырҙар яратам. Ятлайым, үҙем яҙам. Бик кәрәкһә яҙҙырам. Минең өсөн тауыштарҙы дуҫтарым көтөп ҡалам. Әфәрин. Аңладығыҙмы? Сезгә ғөмән Ҡарлығашның шығышы, аның ясаған әйберләре, ҡул эшләре шаса, тауыш бирсәгез була. Һәм бөгөнгө тағыла халәтемде күрһәтергә үҙемдең яҡташым Азамат Юлдашбаевтың яҙған шиғырын алып килдем. Ул шиғыр әсәй дип атала. Ултыр әле, әсәй, һөйләшәйек йәнәһе. Йылдар ҙа юҡ арала, юлдар ҙа. Өй арҡамдан, һыйпа башымдан тәүбәһенә ҡайта икән. Түбәһе сайҡалып киткән улдар ҙа. Сыҡманы бит минән фәрештә. Ҡайһылай итһәм дә, үҙемдән үргәрәк һикереп булманы. Ярай, ошо килештә ҡабул итә донъя әлегә мине. Һәм мин донъяны. Яҡшы улмынмы мин? Яуап шулай. Тырыштым. Килеп сыҡҡандырмы, юҡмы? Биғәйбә. Ситән ашарғып, сиктән сығып, самаларҙан ашҡан саҡта. Ҡарашыңды тойоп ҡурҡтым һәр хәлдә. Рәнйеттеләр. Рәнйеткеләнем үҙемдә. Йәшәмәнем, ап-аҡ сәллә урап, йәшел сапандарға төрөнөп. Булды инде гонаһ менән. Сауап араһында футбол тобы кеүек йөрөнөм. Алдашманым, хәйер, булды. Алғыланым, башҡаларға тейеш ҡарғышты. Кеше йырын йырламаным. Моңһоҙораҡ, моңһоуыраҡ булһа ла, үҙ көйөмдө көйләнем. Донъяға үс итеп, севен яһағаным булды филдән. Дөйә иттем ҡай саҡ төймәне. Ямалып та ғына бөткән күңел. Йөрмәләгәндә генә йән менән ҡайттым бына һинең ҡаршыңа. Рәнйәһәң дә, әсәй, әрләһәң дә, һөй арҡамдан, һыйпа башымдан. Әфәрин. Бик матур шиғыр. Ничек атала дидегез тағын бер ҡат? Рәхмәт, әсәй тип атала. Ҡарлығаш, рәхмәт бик зур тапшырыуыбыҙға килгәнегеҙ өсөн.
Шуннан да бик җылы әңгәмәдәшсез, бик яхшы кеше булып күземә күрендегез. Инде тамашачыларыбызга да сезнең чыгышыгыз бик ошагандыр. Менә шулай барыбызга да милләтебезне яратып, сөеп, аңа тугры булып яшәргә язсын. Сезнең белән саубуллашабыз. Инде тамашачыларыбызга мөрәҗәгать итеп тавышларыгызны бирә аласыз. Амин, шулай булһын. Сәләтеңне күрсәт тапшыруы сезнең белән саубуллаша. Эфирда Илья Шәйхмәтов идем. Киләсе очрашуларга кадәр.